Нәрсә көтәчәген дә, ничек үзгәрешләр көтәсен дә әле аңлап бетерә алмыйм. Иң мөһиме, йокыңны туйдырып кал. Ришат, кыз диделәрме соң, малай диделәрме соң? Әлегә белмибез. Алия белә, мин белмим. Син махсус үзең шулай эшләдеңме? Ни өчен? Ну, элек менә без сеңлемне көткәндә дә без тугач кына белә идек. Мин дә шулай дип эшләп карарга булдым. Менә именно туган көнне генә мин аны беләм чак кем икәнен. Ә, бәби тудыру йортына шалтыратып, кем, кем дип сорап, иптәш Төхвәтуллин, кызыгыз яисә улыгыз бар дигәнне көтәсең инде. Инде Алла бирсә, Алла бирсә. Яисә теге тәрәзә төбеннән генә кычкырып. Алия! Кем? Гомумән, менә гаилә елы быел Россиядә. Сез инде хәзер гаиләле, яңа статуста ничек соң, Ришат? Аллаһыма шөкер, әллә ни Үзгәрешләр сизелдеме соң? Әллә ни үзгәрешләр бик сизелмәде дә, тамашачылар ягыннан игътибар артты дип кенә әйтә алам. Хәзер инде безнең статусны яшермәскә да була. Хәзер ул яклап җайлырак. Күп тә күп әйбер җайланды гына диясең килә. Ә мин бик борчылган идем, чөнки гаилә мәсьәләсенә мин бик җаваплы карадым һәрвакытта да. Теге биш кат өйләнмичә генә, бер кат өйләнеп, алла бирсә, гомер кичерсәк дигән уйлар белән инде шуңа күрә сузылды да инде ул. Но шуңа карамастан, зря борчылганмын икән. Ә менә вазыйфа.